Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгатыва кайбер темалар турында кыскача. Заманча шартлары булган яңартылган билим бирү урыны шалда иштүү сәләте начар булган балалар өчен 88-нче мәктәпкә капиталь ремонт ясалды. Җиңү паркында күршеләр фестивале узды. Бәйрәм ничек үтте? Заманча шартлары булган яңартылган билим бирү урыны шалда иштүү сәләте начар булган балалар өчен 88-нче мәктәпкә капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та эш барышын бәяләде. Мәгариф учреждениесендә нинди үзгәрешләр булганын алга таба сөйләрбез. Исследуйте, мечтайте, открывайте. Это для всех случаев в жизни подходит. Бу мәгариф учреждениесе да, балалар бакчасы да, балалар аңа 2 яшендә йөри башлый. Педагоглар Лиангар системасы буенча эшлиләр, ягъни тулысынча ишетмәүче балалар белән. Это единственная школа в Российской Федерации, которая полностью оречевляют глухих детей имплантированных и слухопротезированных. У нас в нашей школе структурные подразделения, детский сад. В детском саду 30 детей. Бинага 30 елга якын, бу вакыт эчендә монда бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Заменена вся система отопления, другие инженерные сети, полностью отремонтирован фасад, сделан вент-фасад с керамическим покрытием, полностью отремонтирована кровля с утеплением. И внутри здания полностью сделан капремонт с отделкой и заменой мебели и оборудования. Мәгариф учреждениесенең интерьеры танымаслык булып үзгәргән. Биналар яктырган, диварларны бөек кешеләрнең портретлары һәм цитаталары бизи. Полностью разработали проект функционально, потому что специфика школы здесь особенная. Здесь учатся дети с нарушением слухового аппарата, и все предусмотрено. Бүген балалар бакчасында 30 бала, мәктәптә аларның саны 100-гә якын. Мәгариф учреждениесе директоры ассызыклаганча, укучыларның 30% башка районнардан һәм төбәкләрдән килгән. Яңартылган киңлек үз ишекләрен 1 сентябрьдә ук ачачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Яңартылган һәм заманча шалда мәгариф учреждениеләренең азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. 7 объектта реконструкция үткәрелгән. Шуларның берсе 25-нче мәктәп ашханәсе. Анда төзелеш эшләре май ахырында башланды. Азык-төлек блогы ни дәрәҗәдә үзгәргән? Беренче булып үзгәрешләрне тикшерүчеләр бәяләде. Булар башкарма комитет, Үзәк район администрациясе хезмәткәрләре һәм безнең төшерү төркеме. Быел 25-нче мәктәп йорты гасырлык юбилейын билгеләп үтә. Бу вакыт эчендә мәгариф учреждениесенең ашханәсендә бер тапкырда капиталь ремонт ясалмаган. Мәктәп директоры билгеләп үткәнчә, алар җиһазларны алыштыруга аеруча мохтаҗ булганнар. Особенно мы очень ожидали смену посудомоечной машины, потому что наша за 50 лет пришла в непригодность. Полностью оборудование, начиная с плит, мармитов, посудомоечной машины, повторюсь, все было заменено. Ашхана хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, хәзер аларның хезмәте 25%-ка кимегән. Һәм моңа аңлатма бар. Мәсәлән, иске җиһазларны ватылулары аркасында вакыт-вакыт ремонтларга туры килгән. Үзгәрешләр белән мондый проблемалар булмаячак. Со старыми плитами все равно, они же бывают ломались и все. А тут все новое оборудование. То есть готовка уже будет не в такую тягость. Ашханәдә утыру урыннары 280, мәктәптә укучылар саны 898 малай һәм кыз. Здесь необычный дизайн, отличается от тех школ, которые мы уже посетили. Здесь и пространство немножко по-другому устроено, уже такой более современный вид. Это и для старшеклассников очень комфортное пространство, и для учителей. Ирина Сагыйдуллина шулай ук алар тикшергән барлык яңартылган азык-төлек блокларының бик яхшы хәлдә булуын билгеләп үтте. Ул укучыларга һәм укытучыларга ашханәләрдә уңайлы булыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Шоуларны һәм шәһәр кунакларын берләштерә торган урын Җиңү паркында күршеләр фестивале узды. Оештыручылар концерт программасы әзерләгән, шәһәрнең иҗат коллективлары, татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Бәйрәм ничек үтте? Киләсе минутларда сөйләрбез. Радик Шәрәфиевнең матур җырлары астында бәйрәм кунакларының дәртле биюләре дә ким булмады. Татар эстрадасы йолдызы билгеләп үткәнчә, мондый фестивальләр кешеләрне якынайта. Мондый бәйрәмнәр ул теге яшәүчеләрне, шәһәрдә яшәүчеләрне, районда яшәүчеләрне менә шайтырып бергә җыеп, бергә менә шайтырып күңел ачырга, биергә, җырларга чакыра. Күршеләр фестиваленә кунаклар, дуслары, хезмәттәшләре тулы гаиләләре белән килде. Бәйрәм бик ошады. Без килдек дус кыз белән һәм балалар белән. Бик әйбәт бәйрәмегез, бик зур рәхмәт. Шуфатлы мотор итеп оештыргансыз. Концертка әни белән кызым белән килдем. Концерт безгә бик ошады. Безнең ишегалды күршеләр территориясе фестивальнең мактаулы кунагы хәрби хәбәрче Зөфәр Дәүләт шунда булды. Өйдән чыккач, ишегалдын мотор ишегалдын күргәч, бүтән кешеләргә менә яратып сөйләгәч, шул була инде ул шул потрясен, шул кичкенәдән башлана инде шул зур илне ярату. Безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыруның 5 елында шалда гына да 493 йорт яны территориясенә капиталь ремонт ясалган. Быел тагын 79 ишегалды үзгәртеп корыла. Лилия Гатина, Миргайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 23 августа в 17:30 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех любителей футбола на матч против команды Уфа, город Уфа. А в 16:30 ждем вас на развлекательной программе. И сразу после матча розыгрыш ценных подарков. Билеты на fckamaz.ru. Только в августе финальная летняя распродажа. Скидки до 50% на все куртки, ветровки, пуховики. Проспект Мира 12А, остановка Медгородок, 9 комплекс 12А.